2020 года в нашем районе работает программа развития комплексного развития сельских территорий. Участвовать в этой программе человек должен нуждаться в жилье. И второе условие – это работа в сельской местности. Лет на предприятии, сельхозпредприятии, он имеет право выкупить свое жилье за 10% от расчетной стоимости жилья. Если отработал 10 лет, то 1% можно выкупить уже в собственность. Бу программа 2020 елда билгеле булды инде. Һәм эш урыныннан Ришат Рафкатовичтан ризалык алып, 2021 елның декабрендә мин документларны тапшырдым строительный отделга. Һәм инде 22 ел карамак үтеп китте шул килеш. 23 елның октябрендә Шушы өйне күтәрә башладылар. Һәм инде менә пока шундый состояниедә эчендәге эшләре эшләнделәр. 62 квадрат эшләрне газ кергән таштырма калды. Берничә проект предлагать иттеләр әлбәттә инде, ләкин миңа иң кулайы шушы туры килде һәм шуны сайладык. Мин Каенлык авылында клуб мөдире булып эшлим. Бу программа турында ишетеп белә идек инде. Шундый яшьләр өчен махсус программалар бар икәнен һәм безне дә кызыксындырды. Үзебезнең бәхетебезне сынап катнашып карарга уйладык. Һәм безгә уңыш елмайды. Аллага шөкер, менә без бер ел документларны җыю белән бергә 1 ел ярым эчендә шундый матур өйле булдык, Аллага шөкер.